Бәйрәмнең тарихы исә булгавыр 90-нчы елларга барып тоташа. 27 ел элек Татарстан Югары Советы дәүләт суверенлыгы декларациясын кабул итте. Мөстәкыйльлек документы буенча бәхәс 2 көнгә сузыла. Ахыр чиктә аны 241 депутат яклый. Шушы көннән Татарстанның туган көне бәйрәм ителә. Ул хәлиткеч вакыйгаларны күздән кичерер өчен әйдәгез вакыт машинасына утырып 90-нчы елга сәфәр кылыйк. 1990 елның 30 август көнендә Ирек мәйданында Айзат Шаймарданов эшли. Хәерле көн, Айзат. Ишетәсеңме син безне? Иштәм Фәнис, исәм, шуннан да Ирек мәйданы тулы халык. Хәзер инде алар кичәдән бирле мәйданнан таралышырга ашыкмый. Менә күреп торасыз, ишетеп торасыздыр. Алар халык бер тавыштан азатлык таләп итә. Менә берничә күренешне карап үтик. Урамдагы митингтан тавышлар депутатлар эшләүче залда да ишетелеп тора. Югары Совет инде 2нче көн, 29 августтан бирле суверенлык декларациясын карый. Хәзер сәгать телләре кичкә авышты, ә бит Югары Совет утырышы иртәнге 10да ук башланып киткән иде. Залда барлыгы 242 депутат. Хәтта кайбер депутатлар декларация кабул итүне 2нче көнгә, 31 августка күчерүне сорый. Әмма әлегенә Фәндәс Сәфиуллин моңа дәррәү каршы чыкты. Ул төнге 12дә булса да декларацияны кабул итәргә кирәк ди. Күпчелек аны хуплый. Депутатлар хәзер 2 төркемгә бүленде. Берәүләр исә Татарстанны Россия составында күрсәтүне дип, икенчеләре исә тулы бәйсезлек игълан итүне сорый. Бәхәс өстенә бәхәс, шуңа да әлегенә килештерү комиссиясында булдырдылар. Залда вазгыять нинди хөкем сора. Без шушы минутларда залда утыручы депутат Фәүзия ханым Байрамовага шалтыратабыз. Ягъни кайсы телне дәүләт теле итәргә? Татар теленме, рус теленме, икесендәме? Безгә биргән беренче вариантта татар теленә дәүләт теле дип язылган иде. Кайбер депутатлар моңа каршы. Зур рәхмәт, без әлегенә Югары Совет депутаты Фәүзия ханым Байрамов белән сөйләштек. Без кабат Югары Совет залына кирдек. Монда чын демократия менә әлегенә төнге 11 сәгать туларга 15 минутта декларация өчен тавыш бирелгән. 241 депутат аны хуплап чыга һәм берсе генә битараф. Сүзне ТСРның Югары Совет рәисе Минтимер Шәймиев ала. Әйдәгез бергәләп карап үтик. Мы взяли на себя ту ответственность, никому которого еще не приходилось испытать. Урамда исә бәйрәм менә ишетеп торасыз, радио алгычлар аша урамда Сарык Сәйдәшевның маршы яңгырый. Күптән түгел парламенттан чыгуга татар иҗтимагый үзәге рәисе депутат Марат Мөлековны хәтта халык шиеп каршы алды. Кызганыч, безнең оператор әлеге мизгелләрне төшерергә өлгермәде. 1990 елның 30 августы менә шундый бәйрәм рухы белән тәмамлана. Хәзер без, хөрмәтле телевизор караучылар, үзебезнең трансляциябызны тәмамларга мәҗбүрбез. Фәнис, сүз сиңа. Рәхмәт, Айзат. Без әлегенә 1990 елның 30 августы белән туры элемтәгә чыктык.